Ассаламу алейкум. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйе, рөхсәт ителә. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның бар шундый хадис шәрифе, кайда ул әйтте, чисталык ярты иман диде. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламны күргәннәр уразалы килеш су кергәнендә. Аңардан һәр вакыт тәмле ис килеп торган. Шуңа күрә инде безнең уразалы булган вакытта бездән тәмле исләр килеп торса, бу булачак бик нык күркәм. Пәйгамбәребезнең бар шундый хадисе Аллаһы Тәгалә матур һәм матурлыкны ярата. Шуңа күрә без матур булырга тиешбез, киемнәребез чиста булырга тиеш, бездән һәр вакыт тәмле исләр килеп торырга тиеш. Шул вакытта, иншалла, Раббыбыз Аллаһ Тәгалә безгә бәрәкәт бирәчәк, безнең янарыбызда фәрештәләр булачак. Менә хатын-кызлар инде шит иратлар булганда хушбуйларны ис килә торган, тәмле ис килә торган әйберләрне сипмиләр. Шуңа күрә инде хатын-кызлар моңардан сакланып торырга тиешләр. Ире янында булганда, өендә булганда аларга рөхсәт ителә. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дөрес итеп, яхшы итеп, кабуллардан була торган уразаларны тотарга мияссар кылсын иншалла. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.